Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу әкбәр, Аллаһу. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله Барча әләмнәрне юктан бар кылып, безләргә көн саен үзенең нигъмәтләрен бирүче Раббыбыз Аллаһка безнең күңелләребездән чыккан хәмд сәнәләребез ирешсә иде. Һәм дә безгә бу динне ирештергән, өйрәткән һәм ахирәттә дә безнең өчен борчылачак Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә Безнең күңелләребездән чыккан салават шәрифләребез ирешсә иде. Раббыбыз Аллаһ әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я әйюһәлләзина аману иттакуллаһа хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Раббыбыз Аллаһ безләргә мөрәҗәгать итеп әйтә, я мөминнәр, я мусульманнар ди. Аллаһка чын күңел белән ышанып, аның әмерләренә буйсынып, аның тыйганнарыннан тыелып яшәгез, вә һәм дә бу дөньядан киткәндә бары тик мусульман халәтендә генә китә күрегез ди. Аллаһ Тәгалә безгә иң зур байлык, иң зур ни'мәт, ул да булса иман байлыгын бирде. Альхамдулилла, без мусульманнар, альхамдулилла, Раббыбызны таныйбыз. Менә шул әйбернең кадерен белеп яшәргә кирәк. Һәм бүген сезнең белән Пәйгамбәребезнең бер хәдисе әйтеп китәсем килә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, җиде эшнең савабы кеше каберендә ятканда да килеп торыр, өзелмәс ди. Без беләбез, Аллаһ Тәгалә безне бу дөньяга бер ишектән китерә. Һәрбер кеше бу дөньяга туа. Әмма ләкин без беләбез, бу дөньяда мәңге яшәү юк. Һәрберебезнең гомере язылган, ризыгы язылган һәм һәрберебез Аллаһ Тәгалә каршына кайтачакбыз. Мәңге монда калмыйбыз. Һәм без белеп торабыз. Безнең як-ягыбызда фәрештәләр безнең кылган гамәлләребезне, сөйләгән сүзләребезне язып торалар. Һәм гамәл китабыбызны Аллаһ Тәгалә насыйп итсен безләргә ахирәт көнендә ун яктан алып, шул китабыбызны ачып укырга һәм шатланырга. Һәм без беләбез, кеше бу дөньядан киткәч, аның гамәл китабы ябыла. Иллә мәгәр ул ниндидер эшләр калдырып калдырган булса. Һәм менә шул хәерле изге эшләр турында бүген әйтеп китәсем килә. Иң беренче изге эш булып тора, ул да булса файдалы, хәерле гыйлем. Без монда барчабыз да утырып торабыз. Кайчандыр безләрне укырга, язарга өйрәткәннәр. Кемнедер Коръән укырга, намаз укырга сөйләгәннәр. Әлхәмдүлилләһ, безне өйрәттеләр һәм без һәрбер укыган Коръән аяты өчен, укыган намазыбыз өчен безнең укытучыбыз менә шул әҗер савапны алып тора. Әйе, булырга мөмкин, ул хәзер исән дә түгел. Әмма ләкин аның гамәл китабы ябылмый. Чөнки ул калдырган гыйлем икенче кешеләргә файда китерә. Шуның өчен без дә менә шул алган гыйлемне таратыйк һәм безнең мисал булып тора ул да булса Риза хәзрәтебез. Нинди авыр вакытта яшәп тә ул үзенең кулы белән күпме язмалар, китапларын язды, күпме кешеләрне ислам дине белән таныштырды һәм күпме кеше ислам динен кабул иттеләр, өйрәнделәр. Һәм без дә бер генә кешене өйрәтсәк тә, иншалла, аның әҗер савабы безгә дә язылып торыр. Икенче һәм өченче изге гамәл булып тора, ул да булса елга уздыру һәм кое казыту. Әйе, без беләбез, һәрбер исән кеше яки хайван да алар суга мохтаҗ. Шуның өчен галимнәребез әйтә, иң хәерле садакаларның берсе ул да булса су садакасы ди. Хәтта безнең мәчетебез кырыенда булган чишмә генә дә безгә үрнәк булып тора. Көн саен күпме кеше су ала. Һәм менә шул чишмәне ясаткан, карап торучы кешеләргә һәрбер литр түгел, граммыннан да бит күпме әҗер савап бара. Ә без булдыра алабызмы? Әйе, кемдер булдыра ала. Хәтта безнең күршебездә яшәгән әбиме, бабаймы, ул бит краннан су эчә алмый. Анарга күп тә кирәкми бит. Көн саен яки ике көнгә, өч көнгә бер, бер канистрны китереп куй. Кечкенә генә гамәл, авыр түгел, әмма ләкин күпме әҗер савабы булыр сиңа. Шуның өчен омтылыйк, эшлик. Дүртенче изге гамәл булып тора, ул да булса агач утырту. Әйе, без беләбез. Әлхәмдүлилләһ, безнең төбәкләрдә агачлар күп. Әмма ләкин кайсы берләрен кисәләр, кайсы берләре яна һәм агач та озак үсә бит, тиз түгел. Һәм менә шул агач утыртып, кемдер уйларга мөмкин, эй, кайчан үсеп чыга әле ул? Юк, алай түгел. Әйе, син агачны утыртып, ул үсеп җиткәнче, син бу дөньяда булмаска да мөмкинсең. Әмма ләкин бит ул агачның җимешләре, хәтта җимеше булмаса да аның күләгәсе кешегә күпме файда китерергә мөмкин. Шуның өчен уйланыйк, агачлар да утыртырга омтылыйк. Бишенче изге гамәл булып тора, ул да булса мәчет салу. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте белән безнең шәһәребездә дә бер мәчет үсте. Аннары икенчесе үсеп чыкты. Хәзер өченчесе төзелә. Һәм безнең бар мөмкинчелек шул эштә катнашырга. Үзебез өчен булсынмы? Үзебезнең вафат булган әти-әниебез, әби-бабаебыз, якын яки ерак туганыбыз өчен булса да бер генә кирпич алып куйсак та, ул мәчет күпме хезмәт итер микән халкыбызга? Ә бит менә шул бер генә кирпич безне, безнең әти-әниебезне, әби-бабаебызны газап утыннан да сакларга мөмкин. Шуның өчен вакыт-вакыт кешеләр кафега кереп чыгарга яки кофе эчәргә генә дә акчаларын жәлләмиләр. Ә менә шундый изге эшләрдә малын, вакытын сарыф итәргә юк. Вакытым җитми, булдыра алмыйм дип, Без баш кагабыз. Әмма ләкин бөтенесе дә үзебезгә кайта. Аллаһ Тәгалә безгә бу без булдыра алмаслык эшләрне кушмый. Шуның өчен омтылыйк, эшлик, тырышыйк. Алтынчы изге гамәл булып тора, ул да булса Коръән калдыру. Әйе, бүгенге көндә Аллаһның рәхмәте белән мәчетләребез ачык, динебезне тота алабыз. Коръәннәр дә күп киштәләрдә ята. Әмма ләкин без аны укыйбызмы? Өйрәнәбезме, тырышабызмы? Чөнки бит менә шул Коръән китабын алып кую гына җитми. Өйрәнергә кирәк. Укырга. Ул бит Аллаһ сүзе. Бүгенге көндә вакытыбызны күп сарыф итәбез нәрсәгә? Җиһазларга. Кесә телефоныннан аерыла алмыйбыз. Ә бит Аллаһ сүзен укысак, шуны өйрәнсәк, Аллаһ Тәгалә безгә күпме ни'мәтен, бәхетен бирәчәк. Һәм соңгы җиденче изге гамәл булып тора, һәм менә шул изге гамәлдә мин күбрәк тукталып китәсем килә. Ул да булса бала тәрбияләү. Кемдер уйлый, ярар инде, балам туды, исән сау. Мин бит аны ашатам, эчертәм, киендерәм, садигына, мәктәбенә йөртәм, шул тәрбия дип уйлый. Әмма ләкин тәрбия ул ул гына түгел. Хәтта ашату, эчертү, киендерү ул баланың хаҗәтен генә үтәү. Ә тәрбия ул бик зур һәм авыр эш. Хәтта без түтәлдә берәр үсемлек, яшелчә үстерергә теләсәк кенә дә, күпме хезмәт итәбез, вакытыбызны, тырышлыгыбызны куябыз. Ә бала тәрбияләргә, аны үстерергә кызганычка каршы вакытыбыз юк. Ни өчен? Чөнки әти эштә, әни өйдә эше күп. Һәм шуның өчен вакытыбыз җитми. Ә бит без балабызны дөрес тәрбия бирсәк, кем ул, аның Раббысы, ничек дога кылырга, ашар алдыннан бисмилла дип әйтергә өйрәтсәк, менә шул орлыкны утыртсак, шул вакытта кайчандыр ул орлык үсеп чыгачак һәм безнең өчен менә шул бала дога кылачак. Бүген без ял итәргә чыксак, шашлык пешерергә булсын, балабызга әйтеп куябыз. Тегендә ут яна. Барма, пешәсең дибез, кулыннан тотабыз. Ә без, әтиләр, бабайлар, үзебезнең балабызны, үзебезнең оныгыбызны җәһәннәм утыннан сакладыкмы соң? Үзебез бу дөньядан киткәннән соң шул кулларны күтәреп дога кылучыларны калдырдыкмы? Кызганычка каршы, бүген әтиләр дә, әниләр дә, әби-бабайлар да современныйлар. Вакытыбыз юк. Телефонда утырабыз, телевизор карыйбыз. Ә балабызны кем тәрбияли соң? Шул ук телефон, шул ук компьютер. Элек безнең әбиләребез, бабайларыбыз тырыштылар. Менә шул мирасны безгә тапшырдылар. Динебезне җиткезделәр. Карагыз, нинди мәчетләр салдылар. Шуның өчен без дә менә шул мирасны калдырмыйк. Тапшырыйк безнең балаларыбызга, оныкларыбызга һәм Пәйгамбәребезнең бер хәдисен китерәсем килә. Аллаһ Тәгалә җәннәттә бер изге кешенең дәрәҗәсен күтәрә. Һәм бу кеше Аллаһка мөрәҗәгать итеп сорый: "Әй Раббым, бу хәтле дәрәҗә миңа каян килде соң?" ди. Һәм шунда Раббыбыз Аллаһ анарга җавап бирә. Балаң синең өчен мәгъфирәт сорый. Шул сәбәпле дәрәҗәң артты ди. Шуның өчен Раббыбыз насыйп итсен безнең өммәтебезгә, безнең халкыбызга тугрыклы балалар үстерергә, тәрбияле балалар үстерергә, безнең өчен, безнең халкыбыз өчен хезмәт итеп, дога кылучылардан язса иде Раббыбыз. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, ассалату вассаламу аля расулиллаһи ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Әлхәмдүлилләһ, безнең пәйгамбәребез күп сөйләмәде, әмма ләкин аның һәрбер сүзе бик төпле һәм мәгънәле иде. Шуның өчен менә бу бер генә хәдис белән пәйгамбәребез җәмгыятьне чакырды күпме файда китерергә. Шуның өчен без дә булдыралган хәтле тырышыйк, омтылыйк, чөнки белмибез Кайчан һәм каян китә, китәсебезне. Һәм ансы мөһим дә түгел. Ә мөһим без нинди халәттә, нинди багаж белән Раббыбыз каршына кайтарбыз. Ничә аның каршында җавап бирербез һәм Без бу дөньяда ничек тырышабыз тәмле ашарга, яхшы киенергә, якты, чиста, җылы фатирда торырга, шулай ук тырышыйк үзебезгә җәннәтләрдә дә яхшы өйләр салырга, татлы ризыклар әзерләргә, сыйфатлы киемнәр. Шуның өчен Раббыбыз безнең кылган гамәлләребезне кабуллардан кылса иде. Безнең белеп белмичә кылган гөнаһ хаталарыбызны афу итсә иде. Безне үзенең туры юлыннан барып, шайтан юлына кереп китмичә, мусульман халәтендә ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсе әйтеп, аның хозурына насып, кайтырга насып итсә иде. Инналлаһу ва малаикатаху юсаллуна алан наби. Я айюхаллазина аману саллу алейхи ва саллиму таслима. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. الله أكبر، الله أكبر، الله